Хәйрлек иш, НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Рөстәм Асадуллин. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ватан алдында бурычын үти. Җиңү яулап, исән-сау кайтырга. Махсус хәрби операциядә катнашкан Түбән Камалы үенә кайта. Кайгылы хәбәр. Татарстанның сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков вафат. Хәрәкәттә бәрәкәт. Түбән Камада рәсми рәвештә сәләмәтлек һәм сәләмәт яшәү рәвеше йылын ачтылар. Классик әсәрләр. Без сезнең якларга 3-нче мәртәбә киләбез. Башкортстанның милли симфоник оркестры Түбән Камада чыгыш ясады. Йыл рәссамы. Сәнгать өлкәсендә иң актив эшләүче авторларны ачыкладылар. Ватан алдында бурычын үтәп, исән сау туган ягына кайта. 4 ай элек үз теләге белән махсус хәрби операциядә катнашырга киткән Түбән Камалы өендә. Сүз Илдар Саматов турында бара. Контракт буенча хезмәт иткән ират яралана һәм хастаханәгә эләгә. Хәзер солдат тернәкләндерү уза. Соңыннан кабат хезмәттәшләре янына китергә уйлый. Безнең иҗат төркеме аның хис-кичерешләрен тыңлады. Ждите, вернемся! Илдар Саматов берген вәгъдәсен үтәде. Туган ягына исән-сау әйләнеп кайтты. 4 ай элек Түбән Камал үз иреге белән махсус хәрби операцияда катнашырга китә. Бу вакыт эчендә төрлесен күргә туры килә ди ул. Херсонская область, областьта мотострелковый пунктта служить та башладым. Ну, шундый хәлләр шуннан әз генә ранение алдым. Ранение алгач инде мине җибәрделәр баштан Белгородка, Белгородтан Мәскәүгә, Мәскәүдән Новосибирскага һәм инде бүгенгендә мин обскада идем. Солдат хәрби бурычын үтәгәндә яралана, контузияла, аягы имгәне. Бәхеткә табиплар иратны коткарып кала ала. Хәзер Илдар Саматов тернәкләндерү уза. Соңыннан кабат махсус хәрби операция зонасына китергә уйлый. Хезмәт итәргә китәм һәм шунда җиңү яулап, исән-сау кайтырга дип уйлыйм. Барыгызга да сәлам. Илдар Саматов хәрби хезмәте намус белән үти, сержанттан взвод командиры дәрәҗәсенә күтәрелә. Ирод Түбән Кам халкына зур рәхмәтен белдерә. Аларның җылы сүзләре, дуғалары, кылган гамәлләре солдатларга зур ярдәм итә ди якташыбыз. Альбина Вәлиева, Денис Макаров, Булат Әбделманов, Әнтерәңкләре. Кайгылы хәбәр. Татарстанның сәләмәтлек саклау министры Марат Садыйковның вафат булуы турында хәбәр килеп иреште. Ул табиблар нәселеннән, медицина фәннәре кандидаты, Татарстан Республикасының атказанган табибы, сәләмәтлек саклау отличнигы күкрәк билгесе белән бүләкләнгән. 2018 елдан Татарстанның сәләмәтлек саклау министры булып эшләгән, аңа 53 яш иде. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә Марат Садыйковның 1 минут тыңлык белән искә алдылар. Хушлашу чарасы бүген Казанда узды. Министрны соңгы юлга узатырга Түбән Кама мэры Рамил Муллинда барды. Район башлыгы Марат Садыйковның туганнарының, якыннарының авыр кайгысын уртаклашуын белдерде. Россия Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшинда Татарстанның от казанган табибы вафат булуын республика өчен зур югалту дип белдерде. Түбән Камада рәсми рәвештә сәләмәтлек һәм сәләмәт яшәү рәвеше йылын ачтылар. Әлеге уңайдан фестиваль оештырыла. Спорт чараларында һәр кем үзенә шөгыль таба алды. Балалар хәрәкәтле уеннарда катнаштылар, өлкәннәр йөгерү эстафетасында көч сынаштылар. Әйдәгез, бергәләп карыйк.
Kümek zariyat kıyasauda yaşlar da ülkenler de kutnaşa. Tecrübeli trenerler ise uz kineşlerin bilem. Xoluq ijatı yurtu teritoriyası sport meydanşığına ilenem. Tüben kamında tontanalara uşta selametli hem selamet yaşavra uşu yılına start berildi. Barımızda da şuşu selametli hem selametlik yaşav yılında iminlik tilesim kile. Allah'a şükür bugün şaharımızda bütün mümkünlükler var. Sport çaraları ötkerege, sport bilen şükürlendirge, onun için de tilek hem disiplin gana kerek. Балалар хәрәкәтле уеннарда катнаштылар, өлкәннәр йөгерү эстафетасында көчләрен сынадылар. Тик төп максат җиңү түгел, ә сәламәт тормыш рәвешен алга сыру. Спорт бөтенебезгә дә кирәк, безнең сәламәтлегебез өчен, шәһәрбез өчен. Яшьләр урамда йөрмәсеннәр өчен, яшьләр күбрәк спорт белән шөгыльләнсеннәр өчен. Шундый яхшы оештырылган Kungulitip olup varalar. Birerden dik durmay barımızda harekette. Kungulli oyunlarda katnaştık. Koynar şeyler içtik. Demler, izliklar bile silandık. Rahmet, iştirişler var. Biz şaptık. Yiğitler de, kızlar da bütünü biz birge, birgeleşip istenlik, sağlık dilep kildik. Hem bütünü bizni bu zor beyrem bilen kutlayıbız. Эстафетада катнашучылар медальләр белән бүләкләнәләр. Безнең өчен иң куанычы яхшы кәйеф ди Түбән Камалар. Спорт чаралары ел дәвамында оештырылачак. Бу көнне Түбән Камалар кан басымын үлчәп, табиб киңәшләрендә ишталдылар. Гүлия Нигъмәтуллина, Рафа Рәкыйпов, НТР яңалыклары. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 8917-93-73-077. Башкортостан Республикасының Милли симфоник оркестры Түбән Камада. Олар классик музыка яратучыларга яңа программа тәкъдим итте. Сәхнәдә Клод Дебюсси һәм Йон Сибелиусның сирәк башкарыла торган әсәрләре яңгырады. Концертның иң кызыклы мизгилләре алдагы видео язмада. Шлы чыгышның нигезе командада эшли белү Башкортстан милли симфоник оркестрының дивизе әнә шул. Сәхнәдә 70 музыкант алар бер бөтен булып баш дирижер Дмитрий Крюков җитәкчелегендә чыгыш ясыйлар. Арфа, скрипка, флейта моңнары бөтен залга тарала. Без сезнең якларга 3-нче мәртәбә киләбез. Гел яхшы кайфлар алып киләбез. Сезне дә, сез дә безне бик матур итеп каршы аласыз. Зур рәхмәт сезгә. Бу килеүбездә Сивериус дигән композиторның әсәрләрен алып килдек. Бик матур әсәрләре. Шуннан безнең директорыбыз килде безнең белән кларнетта уйнаю. Ул Дебюсси дигән композиторның әсәрләрен уйнай. Бик матур итеп уйнай. Оркестрның Татарстан буенча гастрольләре башланды. Беренче тукталыш Түбән Кама. Коллектив классик музыка сөючеләргә яңа программа тәкъдим итте. Тамашачылар һәр әсәрне җылы алкышлар белән кабул итте. Мин үзем Башкортстан ягыннан булганлыктан шундый зур вакыйгага бүген тур килдем. Зур сәхнәләрдә күрсәткән Башкортстанның симфоник оркестрының күңелле концертын тыңларга дип килдек. Безнең өчен бик зур горурлык. Концерт 2 сәгать дәвам итте. Алга таба музыкантлар Казан һәм Яр-Чаллыда чыгыш ясаячак. Оркестрның генераль директоры әйтүенчә, ике күрше республика, Башкортстан һәм Татарстанның иҗади хезмәттәшлеге зур дуслыкка бер адым. Альбина Вәлиева, Рафаэль Рәкыйпов, НТР яңалыклары. Түбән Камада ел рәссамы 2022 күргәзмә бәйгесенә йомгак ясадылар. Әлмәт һәм Яр-Чаллыда гына уздырылган иҗади чараны быел шәһәребездә дә оештырырга булалар. Ел рәссамы исемен сәнгать өлкәсендә актив тормыш алып барган иҗат әһелләренә бирелә. Дәрәҗәле исемгә кем лайык булганына алдагы материалда. Әни безнең гел шулай үзенең тормышы турында сөйләргә ярата иде. Менә шушы бер мизгелне мин бу портретта тасвирладым.
Жерлері сам әнисіне бағышлап ясалған картинасы турында сөйлем. Ол рус тілі оқытушысы, білімлі хатын қыз еді деп хатирелері біле ортақлаша Айзерек Мұстафина. Көргәзмедегі барлық ішлер де ижат әхілінің тұрмыш мезгілләрі. Түбән Камалларының ішләрі шәһәр музейында ойыштырылған «Ел рәссамы 2022» күргәзмә бәйге қысаларында тәқдим ителә. Бірінші этапта 50-гә яқын эш қатнаша, финалға 32-сі шыға. «Ел рәссамын» тамашачылар тауыш беріп сайлый. Членов Союза художников Республики Татарстан Хортазину Ильдусу Хазиевичу. Ел рәссамы деп Татарстан Республикасының от қазанған сәнғат әхілі Илдус Мұртазин табыла. Музейда аның тарих, табиғат, милли беремлеріні яқтыртқан картиналары орын ала. Илдус Мұртазин. Менімше ол лайықлы өйсімге, шынки шынан да ол ең көп ішләуші, ең көп халық білән аралашушы, үйретуші, оқытушы. Менім көзәтуім бойынша енді ол шынан да бұл исемге лайық. Бик нығы ішлей ол. Ішлей хәм ішләрі күннән күн ұстарақ, шәбірәк шыға. Ол біздің республикамызды данын көтеруші. Мәдәният идарәсе җитәкчесе Гүзәл Мөбәрәкшина ассызыклавынча, ел рәссамы бәйгесе моңа кадәр Яршалы, Әлмәт кебек шәһәрләрдә генә уздырылган була. Аның төп максаты шәһәрдәшләрнең игътибарын рәсем сәнгатенә юнәлтү һәм талантлы иҗатчыларыбызны халык арасында таныту. Рошни Сибатова, Рафаэль Рәкыйпов, НТР яңалыклары. Әгәр сезгә яңалық ұшаса, яисә күрми қалсағыз, бізнің топшыру кешке 11-дә һәм иртәнге сәғәт 6-да қабатлап күрсәтелә. Шығарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге НТР Татар Лайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Ә бүгінгә менә шулар. Иғтибарыгыз өчен рәхмәт, исән, имин булығыз.